Кешенең сәләтле икәне аның бала чагыннан ук күренә диләр. Бу чыннан да шулай микән? Бүген белербез. Эфирда Сәйлән тапшыруы. Без татар музыка дөньясында яңа йолдызлар кабызабыз. Җыр дөньясы гаҗәеп бай дөнья. Үткән тапшыруда без татар җырларын җырлаган булсак, бүген финалистларыбыз шул ук татар җырларын дәвам итерләр, ләкин алар бераз башка төрлерәк яңгырашта булыр. Гомумән, син тамашачым барсын да үзең аңларсың. Әлеге көнгә финалистларыбыз ничек әзерләнде микән? Карап китик. Исәнмесез балалар, сәлем барыгызга да. Мин Лилия Исмагилова, мин стилист. Сезнең белән менә бүген стиль турында сөйләшеп китәсем килә. Кызыклы сезгә бу тема? Әйдәгез миңа бер сораулар бирегез, мин сезгә җавап бирәм. Ничек җырга дөрес костюм сайларга? Халык синең җырыңны гына түгел, ул сине беренче күрә. Ул сиңа караганда ул тулы бер образны күрә һәм син аңа бөтен дөньяң белән, бөтен сүзең һәм мимика белән, кыяфәтең белән син ул җырны бирергә тиеш. Сәхнә нинди төсләрне ярата? Ачык төсләр. Ләкин безнең шундый бер кичкенә генә проблема бар дип әйтәм инде. Кай вакыт сәхнәдә кайбер төсләр югала. Ак төсләр югалып китергә мөмкин. Югала көндәлек тормышта күп кенә кеше куллана торган 5 сөт төсе, менә шундый төсләр, оттеноклар югала. Ак кына фонда, матур гына бизәк, шулай ук безнең акцент булып тора, шулай ук кирәкле узорларның, бизәкләрнең берсе. Шуңа күрә мин сезгә әйтәсем килә, сез молодцы, егетләр, кызлар. Бик матур сезнең киемнәрегез. Нинди төс килешә? Сиңа бөтен төсләрдә килешә. Син шундый матур, һәрбер бала инде шундый матур, сезгә бөтен төстә килешә. Беләсезме, сезнең иң зур плюсыгыз нәрсәдә? Һәрбер бала иң матуры. Менә иң матуры сез үзегез. Шуңа күрә сиңа нинди генә төс кисәң дә бөтен төс килешә. Бик матур бизәкләре. Менә синең инде мин игътибар иттем, аксессуарлар бик яратасың, шулай бит инде. Шундый матур аксессуарлар синдә. Һәм бу киемеңдә дә синең бик матур акцентлар бар. Акцент инде ул безнең иң игътибар итәргә тиешле әйберләребез. Нәрсәне күрсәтәсебез килә, нәрсәгә акцент ясыйсыбыз килә, без шул әйберләрне күрсәтергә тиешбез. Төшерми бит инде, клипта безнең картина белән күрсәтәләр, нинди җыр бар икән, теманы ачып бирәләр. Сәхнәдә һәм көндәлек тормышта без үзебезнең эчке дөньябызны, үзебезнең табигатыбыз, тәртибебез һәм киемебез белән күрсәтергә тиешбез. Һәм менә әгәр дә инде шундый бик җиңел җыр икән, җиңелчә күренергә кирәк. Ачык төсләрдән, кешегә җиңел генә аңлатып бирә ала торган, шул теманы ачып бирә ала торган. Менә шундый киемнәрне дөрес итеп сайларга кирәк. Иң мөһиме беркайчан да онытмагыз, ул сезнең йөзегез, ул сезнең елмаюыгыз, ул сезнең күзләрегез. Сезнең күзләрегез сөйләргә тиеш җырның матурлыгын, аңлыйсызмы? Сезнең кием генә түгел, сезнең менә йөзегез балкып торырга тиеш. Финалистларыбызга бәяне кем бирер? Жюри белән танышыр вакыт. Татар халык җырларына яңа яңгыраш өстәгән, аны үз тавышы белән бизәүче, ачык һәм нурлы кызыбыз Зарина Вилданова. Сәлам, Зарина. Без сине күрергә бик шатбыз һәм инде сиңа шундый сорау. Менә балага джаз стилендә җырлар өчен аерым әзерлек кирәкме берәр ничек? Бала джаз музыкасын беренчедән тыңларга тиеш һәм джаз ни ул, шунысын белергә тиеш. Аның ритмнарын, аның нинди уен кораллары анда бар, нинди тавышлар, менә барысында. Шуңа күрә аңа әлбәттә әзерлек кирәк. Мин шулай җавап бирерсез дип һич шикләнмәгән идем. Һәм үзе күп очракта явыз геройларны уйнаса да, ләкин тормышта бик гади егет Артур Исламов. Артур, менә безнең балалар арасында бәлки шундыйлары бардыр. Алар үзләренең тормышларын альтернатив музыка белән бәйләргә телиләр. Менә андыйларга син нинди киңәшләр бирә алыр идең? Альтернатив музыка бит ул төрле стильләргә бүленә. Шуның өчен монда иң беренче чиратта иҗат дигән сүз бар. Ул балалар альтернатив музыкага кирип китер өчен дә чын иҗатчан балалар булырга тиеш. Һәм алар гел иҗатта булсыннар, һәм бер яңа ачышларга изләнүләр булсын иде. Рәхмәт бик зур, шундай матур сүзләр белән җавап биргәнең өчен. Һәм инде безнең нурлы егетебез сиңа шундый сорау, Илгиз, менә укытучысыннан уздырырга тиеш диләр.
Менә син бу сүз белән килешәсеңме? Әлбәттә, уздырырга тиеш. Мин моның белән килешәм, чөнки укытучының шуннан да бәхетлерәк вакыты юктыр. Кашан аның укучысы аннан да яхшырак ниндидер бер үрләргә үрелә. Минемчә, һәрбер укытучының максаты шунда. Гомумән, жюри, без беләсезме? Менә кайберәүләр әйтергә мөмкин. Кем соң ул Илгиз, кем ул Зарина, кем ул Артур? Без сезнең гадиләштердек, сезнең иҗат юлыгызны исемнәрегез аша ачырга булдык. Менә Шикләвек группасының музыкасын, җырларын тыңлаганда сиңа моң зар иңә, Зарина. Зарина. Илгизнең җырларын ишеткәч, ил гизәсе, илләр гизәсе килә башлый. Инде Артурның тавышын ишетүгә үзеңне король сыман, патша сыман хис итә башлыйсың. Һәм инде менә шулай кыскача гына сезнең иҗатыгызны без ачып бирдек. Инде хәзер сез балаларның иҗатларын тагын бер яктан ачырга тиеш буласыз. Финалистларыбызны озатып торучы һәм җылы иттереп каршы алучы ул Алия. Сәлам, Алия, җанатарлар белмәсенә күз салабыз. Сәлам, студия, сәлам, Рузал абый. Сәлам! Әйе, мин әзер. Туктагыз әле, нигә мин әзер? Дуслар, сез әзерме? Әйе! Хөрмәтле жюри, сез һәр катнашучының чыгышыннан соң үз фикерегезне әйтеп, инде аларга сәйләннәр бирергә тиеш буласыз. Ләкин уннан арттырырга ярамый. 10 сәйлән инде ул 5ле билгесенә тиң. Шуңа күрә уңышлар сезгә, ә без беренче катнашучыны чакырабыз. Сәлам, сәлам, дуслар. Мин Венера һәм мин җырларга яратучы финалист. Сәйлән проекты безнең өчен бик күп төрле мастер-класслар үткәрде. Шулар арасында стилисттан мастер-класс иде, актерский мастерстводан мастер-класс иде һәм вокал дәресләре. Жюри миңа каушамаска киңәш бирде һәм бүген мин каушамаска тырышырмын. Бүген мин Ашхабад дигән җырны башкарам. Ул миңа бик ошый, ул заманча җыр һәм мин аны яратып башкарырмын. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başım nişlermin. Siz dostlardan ayrılsam yalnız başım nişlermin. Olma bulsa şunday bulsun bir sen bişke bulardık. Olma bulsa şunday bulsun bir sen bişke bulardık. Dostum bulsa şunday bulsun senin için ularlık. Dostum bulsa şunday bulsun senin için ularlık. Ey dostlarım sizin bilen şot benim köngüllerim. Ey dostlarım sizin bilen şot benim köngüllerim. Dağda şulay şatlık bilen ötseydi ömürlerim. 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 Hey! Әфәрин сиңа, Венера, әфәрин. Булдырдың. Каян чыга синнән шул хәтле тавыш, Иң мөһиме шундый җырны да бит әле үләрлек дип елмаеп җырлый. Венера, менә сыкланган күзләрне күрәм, алты күз сиңа сыкланып карап тора. Һәм инде әле алар сөйли дә беләләр. Артур Исламов. Венера шынында да әфәрин генә дияс кала. Бик тә тавышы да килгән, кыяфәте дә килгән, артистизм да бар. Монда сиңа зур уңышлар гына телисем кала һәм шулай ук
үсергә язсын, шушы тавышны тагы да үстерергә язсын киләчәктә. Мин инде бал куярга тиеш, 10 бал куям. 10 балдан, 10 бал. 10 максимумнан. Яхшы, әфәрин. Рәхмәт. Әфәрин Зарина сиңа. Венера, сәлам. Минемчә, бу бик кыен җыр, ул әлбәттә, чөнки бу безнең танылган җыр, менә шундый джаз стилендә, әйме. Ул джаз стилендә булгач, аның төрле менә ритмнары икенчерәк, әйме. Шуңа күрә менә шул ритм якларына менә күбрәк карарга кирәк. Менә, мәсәлән, эй, дусларым, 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 дус ишләрем, эй, дуслар, аны ныгытырга кирәк, менә шунсын. Шул ягым минем колагыма ятты, әйме. Әйтәсем килә, син бик зур артист хәзер үк, чөнки синең биюң да бар, җырны да аңлыйсың, аны җырында безгә дә үткәрәсең. Һәм менә кайбер чакларда әзрәк менә кыен булганда, җырлаганда, әйме, шул якларында карарга кирәк. Кыен булганда аны бәлки үзгәртебрәк ничектер җырларга кирәктер. Чөнки менә син җырлаганда син аның ничектер менә рәхәт булырга тиеш. Кыенлыкларын син дә без дә сизергә тиеш түгел. Шулай булса да, син зур әфәрин, мин сиңа 9 бал куям, ул бик шәп. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Әле беренче булып чыгыш ясавы да җиңел түгел. Илгиз Шәһрәзиевтан беренче сүз. Венера, афәрин, елмайып торасың, чәчрәп торасың. Менә Зарина әйтмешли, кайсы бер вокал өлешләрендә әзрәк кенә сораулар булса да, син үзеңнең елмаюың белән, артистлыгың белән аларны каплыйсың. Менә артист дигән кеше шунлыктан мин әйтә алам. Менә бу өчен артистның ниндидер бер сыйфаты. Тагын мин сиңа бәлки куермын, 10 куермын. Һәм сиңа алга таба әйдә эшлә үз өстеңнән, һәм алга таба уңыштар сиңа. Рәхмәт. Безгә бәлки кирәкми, төгәл 10. Төгәл 10 куям Төгәл сиңа. 10, яхшы. Рәхмәт сиңа бик зур. Рәхмәт бик зур. Әле тапшыруыбыз башланды гына, иң кызыгы алда, шуңа киләсе катнашучыны чакырабыз. Сәлам, минем исемем Әминә Әхмәтҗанова. Мин Сәйлән финалисты. Мин Шан ТВ каналына мастер-классларга йөрдем. Һәм укытучым белән җырларны кабатладык. Әзәри мине бик мактады. Шуңа мин бик куандым. Мин әпипә җырын җырлыйм. Ун башкача булачак. Сезгә дә ошар дип уйлыйм. Вот шәп бу.
Ba-di-di-da-da. Ba-di-di-da. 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 Bas kızım mebibe sındırıydın doktorsun. Bas kızım mebibe sındırıydın doktorsun. Sındırsan iden tıktasın ki öldüler okşasın. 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 Rahmet. Бас кызым Әминә сындыр сейлән тактасын дип җырлыйсым килә минем. Минем сезгә бер соравым бар. Сез тыңлаганда рәхәтлек алып утырасызмы менә? Аларны тыңлаганда. Әлбәттә. Каядыр ишеп китеп була бит, Илгиз. Бийдем хәтта монда, рәхәтләнеп бийдем. Синең белән бергә, Әминә. Әминә, минем монда язылган: костюм супер, аранжировка супер, бию супер, һәм җыр, тавыш супер. Сиңа 10 балл, Әминә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур һәм инде супер гомумән Илгизнең яраткан сүзе ул. Һәм ул Заринаның җырлавы турында да супер дип әйтә алабыз. Рәхмәт. Жюри әгъзасы буларак ул нәрсә уйлый микән? Әминә, сиңа зур рәхмәт. Илгиз әйткәнчә, син бигәндә безнең дә биисебез килгән иде, биеп җырлап, ул аранжировканың бик музык менә ишетелеп тора. Менә синең эшләвең, укытучыларыңның эшләве бик ишетелеп тора. Менә минем үземә дә шундый аранжировка кирәк дип уйлап утырдым. Ул беренчесе. Икенчесе, бу җыр ул балалар өчен. Ул менә бик тавышыңа да килешә. Ул бик менә теге образыңа да килешә. Син аны тоясың. Без дә әйтәм бит, син белән биеп җырлыйбыз. Бу бик шәп. Һәм миннән дә сиңа 10 балл, алдагы көннәрдә дә бик зур уңышлар. Во, ике жюри әйтте һәм икесе дә 10 балл куйдылар. Сез бию дисез дә, бию дисез. Мин аны хәзер брейк-данс китәр дип уйлаган идем бер момент шулай. И китанда брейк-данс белән әйләнеп. Озакламый, бәлки күрербез, әйме? Әминә бит әле безнең иң бәләкәй финалистыбыз. Аңа бары тик 8 яшь беләсегез килсә. Артур. Әминә, афәрин, син чынлыкта да бик талантлы кыз икәнеңне күрәм. Аранжировкасы да бик тә кызыклы итеп, кызыклы формада эшләнгән. Әпипәне бик тә мактысы гына кала. Нәрсә минем өчен җитеп бетмәде. Монда инде күбрәк текст, сүз өстендә миңа әзрәк сүз җитеп бетмәде. Сүз шулай ук теге сүзнең әйтеме, анда кайбер сүзләрне яхшырак итеп әйтсәң, ул җырга тагы да драйв һәм энергетика өстәләчәк. Шуның өчен бу сүзләр әзрәк укытучыларыгызга шушы сүзләр өстендә әзрәк эшләргә кирәк булачак. Миннән 9 балл. Бу югары балл, барыбер. Бу югары, әлбәттә югары балл. Артурга өстәп әйтәсем килә, бу җырда юмор бар анда. Менә әзрәк кенә шул юморны кайчакта сүзне җыр белән дә түгел, сүз белән дә әйтергә кирәк, әйме? Анда сынсын идән тактасы, кияү түләр акчасын. Менә анда ни бар менә? Безнең татар ниендә әзрәк кенә юмор дигән әйбер бар. Эх, Сырнайда үткән вакытлар. Әйе, шуларны искә Бушка китмәгән икән бит. Һәм инде Әминә, рәхмәт сиңа бик зур. Син монда яндырдың, син монда кыздырдың, син монда пешердең, менә һаман аяклар пешеп тора. Рәхмәт. Рәхмәт. Браво, молодец. Ул шундый матур иттереп йөри әле тагын. Бик шәп чыгыш ясадың син. Син шундый матур биедең дә, җырладың да, костюмың да шундый матур. Без Кәримә белән һәм синең әниң белән биеп кенә тордык. Икенче тапшыруларга да син безне шулай синдереп кенә тор.
Уңышлар телим сиңа. Рәхмәт. Финалистларыбыз берсеннән-берсе уздырырга тырыша. Киләсе катнашучыны чакырабыз. Сәлем, мин Сейлән проектының финалисты Рәмис. Әлбәттә, киләсе турларга мин бик каты әзерләнәм. Мастер-класста бик күп киңәшләр бирделәр. Татар халык җыры җырлаганда таң җыры дигән җырны өйрәнеп җырладым. Иң истәлекле киңәш ул Илшат Тәхвәтуллинның киңәше булды. Ул миңа күбрәк җегетлеләрчә җырларга кушты. Иң истәлекле мастер-класс ул минем өчен вокал мастер-классы булды. Анда без сәхнәгә чыгар алдыннан күнегүләр өйрәндек. Сейлән проекты минем өчен зур тәҗрибә. Мин монда катнашырга бик шатмын. Бу кызга 10 балл сразу. Ай балбалам. Ай балбалам. Ай балбалам. Ай балбалам. Ай балбалам, vay балбалам. Ак иделнән камышы. Ай балбалам, vay балбалам. Ак иделнән камышы. Таң алдыннан чүт-чүт килә сандугачлар тавышы. Таң алдыннан чүт-чүт килә сандугачлар тавышы. Üstünde birinci tapta kurendemizsin. Ай балбалам, vay балбалам, ак иделдә таң ата. Ай балбалам, vay балбалам, ак иделдә таң ата. Таңнар ата үселә үзәк, җырлата да елата. Таңнар ата үселә үзәк, җырлата да елата. Ай балбалам. Ай балбалам. Ай балбалам. Ай балбалам. Ай балбалам, vay балбалам. Кунап сайрый талларга. Ай балбалам, vay балбалам. Кунап сайрый талларга. Синең хакта серләремне сөйлим сандугачларга. Синең хакта серләремне сөйлим сандугачларга. Ой, молодцы, Аллаға шүкір. Ну, Рәмис, сен мине хәзер шок катырдың. Мине генә түгел, минемчә жюри әгъзаларында бераз шок катыргансыңдыр. Жюри әгъзалары, беләсегез килсә, Рәмис үзе монда самокат белән килде шулай. Арттан ике чикасы белән. Менә Рәмис. Әйдә жюриларны тыңлап китик. Зарина Вильданова. Рәмис, исәнме, сәлем. Бик шәп җырда, синең образыңда, кызларыңда, онсын әйтеп китәсем килә, бэк-вокал гел тигә синең яныңда башка кешеләр булганда, син әзрәк куркасың дип уйлыйм. Кара әле,
әйтәсем килә, менә син сәхнәгә чыккач, синең менә шундый егет икәнлегеңне, стиль кеше булуыңны күрәбез без. Ә җырлый башлагач, син югалып китәсең. Ул стиль каядыр китә. Менә шул стильне җырлаганда да аны сакларга кирәк. Аның белән эшләргә кирәк, белмим, көзге янында җырларгамы, ничек кулың йөри, ничек менә карашың, әйме? Чөнки менә син басып кына торганда, ах, мин куркып китәм, менә каушап китәм. Ә җырлый башлаганда ул каядыр менә очып китә. Шуның турында әзрәк уйларга кирәк. Һәм менә 3 куплетың бер төрле, әйме? Менә һәрбер куплетыңны ничек кенә булса да үзгәртсәң, аның бәлки теге мелодиясын яки берәр кай өскә китсәң, тагын аска китсәң, менә һәрбер куплетың яңаша яңгыраса, ул кызыграк булыр иде безгә тыңларга. Ансы булса да, син һәм синең бэк-вокалың, сез бик шәп эш эшләдегез бүген, сиңа миннән 9 балл. Рәхмәт. Мин инде 10 балл куярсың дип уйлаган идем, чөнки монда шундый драйв булды. Мин сизмәгән әйберләрне сизәсез ахры сез. Укытучы буларак сизәбез инде без. Шундый җегетне күрәм. Теге дуамал җанны күрәм, максималистны күрәм. Илгиз кемне күрәм икән? Рәмис, афәрин. Бик матур чыгыш ясадыгыз. Кызлар, сезгә аерым алкышлар, әйдәгез әле жюри әгъзалары. Аерым алкышлар. Рәмис, Зәринә апаң дөрес әйтте. Әзрәк кенә бәлки башкаруыңда синең сүзләрне әйтүеңдә бүтәнчәрәк булган булса, бер куплеттан икенче куплетка күчкәндә, әйме? Ул вакытта кызыграк булыр иде. Дөрес эшләгәнсең, бу кызларны алып чыгып, чөнки аранжировка шәп яңгырый. Костюмнарыгыз шәп. Мондай костюмнар әле бүгенге көндә дәгән бик сирәк артист киеп җырлый. Кыюлыгы бөтенсенең җитми. Кыюлык җитми, сез яшьлегегез белән әзрәк кенә дөньяга җиңел һәм якты карашыгыз белән моны киеп чыккансыз. Бик шәп. Мин моны яхшы күрәм, хуплыйм. Сиңа 9 балл сезгә, барыгызга да. Афәрин. Рәхмәт. Һәм инде подтанцовка, бэк-вокал турында нәрсә әйтәсем килә. Кызлар саны күбрәк иде. 35 кыз Рамисны күрүгә ризалашты. Мондай егетне күрүгә, ләкин инде Рамис арасыннан син һәм син дип сайлап алды. Артур, сезнең фикерегезне ишетәм дә. Монда нәрсә әйтәсез кала, күбрәк рок музыкада инде ул беренче чиратта иреклек, җырчыда инде булса шундый ашык, үзенең эмоцияларын тотмаска һәм аларны максимально тыңлаучыга бирергә, күрсәтергә кирәк. Бу номер миңа бик тә ошады, бик тә тырышканнар. Һәрбер номердан кызыклы аранжировкалар ишетәбез, һәрбер җырдан да. Бу Рәмискә уңышлар гына теләп 9 балл куям. Рәхмәт. Минемчә, аныр югарырак та бәяләп була иде. Рәмис. Әлбәттә, безгә драйв җитеп бетмәде. Ничек драйв анда күлмәкләрен, футболкаларын йөртергә кирәк. Әлбәттә, ул рок номеры булгачтан соң, ул бүтән ки аранжировкасыннан башлап, җырчысыннан үзен тотышы, ничек үзен күрсәтә, сәхнәдә янгын булырга тиеш. Һәм без аны сизергә тиеш. Әйе, менә Зәринә әйтте, менә көзге алдында, менә син үзең ничек тотасың? Өйдә, дусларың арасында. Сез бит сикрәсездер анда, әйме? Кроваттан кроватка анда, нәрсәдер люстр килеп төшәдер бәлки сезнең өегездә, әйме? Обязательно балаларда. Андый хәл юк бездә. Онытмагыз, сез бит балалар, сезгә ярый, беләсезме? 9 балл бит ул 1 балл түгел, Рүзәл, син нәрсә монда? 9 балл бик югары балл. Юк, югары балл. Мин бердә әйтмим. Мин сез репетиция вакытларын күрмәдегез. Репетиция вакытында монда 3 гитара ваттылар. Сыңаны менә хәзер батырга кирәк иде. Гитаралар биткән, ишәү генә булган димәк. Әйе, ничә футболка йыртылды. Рәмис, син искиткеч шын егет, монда әзрәк иреклек җитмәде дип әйтә Артур абыең. Ләкин Рәмислек монда җитте. Рәхмәт сиңа бик зур. Афәрин. Афәрин, молодцы. Булдырдылар. Молодец, молодец, молодцы,
Рамис, менімше бұл бик қиын номер болды. Сеңа қызлар bulышты. Жүрегә нәрсәдер җитмәде. Нәрсә җитмәде дип уйлыйсың? Бу минем стиль түгел, мин монда уйнадым, шуңа күрә миңа монда кыенрак булды. Яра, Рамис, мин сиңа уңышлар телим. Катнашучыларыбыз үзләрен төрле яктан күрсәтә һәм киләсе катнашучыны да көтәбез. Сәлам, дуслар. Мин Закирова Миләүшә, һәм сез Сөйләм проектын карыйсыз. Мин финал алдыннан күп мастер-классларда булдым. Анда күп әйберләр белдем һәм миңа алар бик ошады. Мәсәлән, стиль турында мастер-класслар. Миңа Лилия Исмагилова бик ошады. Ул бик күп киңәшләр бирде һәм мин аларны истә тотачакмын. Актерлык осталыгы буенча безгә Гүзәл апа бик күп күңелләр күрсәтте. Бүген мин Хәтирә дигән җырны җырлыйм. Һәм миңа ул бик ошый, чөнки мин бу җырда үземне иркен тотам. Андагы миңа көйе ошый һәм аның аранжировкасы бик кызык эшләнгән. Капка төбендә торасың, нишкә билең барасың Хәтирә, нишкә билең барасың Хәтирә, нишкә билгәеңне барып, кемне кызыктырасың Хәтирә, кемне кызыктырасың Хәтирә. Алма бакчасына кирип, гөлгә үрелдең мәллә Хәтирә, гөлгә үрелдең мәллә Хәтирә. Матурлыгы әшкән шакта, алдан йөгердең мәллә Хәтирә, алдан йөгердең мәллә Хәтирә. Дәресеңне ачып куеп, кемгә күлмәк кисәсең? Ашын кара уең сибат, кем бәхтенә үсәсең? Satuşlar kelgan, Uşevleri var miken Xətirə, Uşevleri var miken Xətirə. Eşerge garub var diler, eşerge garub var diler, Məxəfətgə var miken Xətirə, Məxəfətgə var miken Xətirə. Әфәрин Миләүшә, искиткеч чыгыш ясадың, бик матур чыгыш ясадың. Менә беләсеңме нәрсәсе шады? Жюрилардан алда әйтим әле. Менә синең җырың шул хәтле заманча да булды, ләкин ул җыр артында татар халкының нидер шундый байлыгы яшеренеп ята иде, син аны җиткерә беләсең. Менә миңа шунысы ошады. Жюри нәрсә уйлагандыр хәзер, мин сүзләрегезне тартып алдым дип әйтсәгез, әйтегез, миңа барыбер, ләкин мин бу сүзләрне сиңа әйтергә тиеш идем. Миләүшә һәм инде без Илгиз Шәһрәзиев синнән башлыйбыз. Миләүшә, Рүзәл дөрес әйтте, синең чынлыкта даган тавышың бик моңлы. Син бу джаз ритмнары ішінде юғалмадың. Әзірек болды, әлбәттә, джаз алымнары тауышыңда, әйме? Тик мин мұны сиңа ғафу иттем не үшін?
Чөнки син югалтмадың менә бу халыкчанлыкны. Шуңа күрә сиңа мин куясым килә 10 балл. Минемчә син инде әзер артист. Сиңа инде чыгырга кирәк сәхнәгә. Син үзең тота беләсең. Рәхмәт бик зур. Мин куркып киттем. Хәзер уннан әзрәк куяр микән, куймас микән. Афәрин, афәрин. Минемчә ул лаек синең 10 балыңның бөтенесенә дә. Артур Исламов. Бик тә ошады Миләүшәнең тавышы. Шундый ихлас, чиста, безнең татарча, халыкчан тавыш. Һәм инде үзен сәхнәдә тота белүен, җырны аңлап безгә тәкъдим итүен бу бик тә сөендерә һәм әлбәттә инде мин Илгиз белән килешәм. Аранжировка джаз стилендә барды. Миләүшәнең үзенең халыкчанлыгы белән безгә күңелгә минем гомумән керде. Миләүшәгә уңышлар теләп 10 балл куям. Зарина, сез нәрсә әйтерсез микән? Миңа да Миләүшәнең җырлавы бик ошады. Беләсезме, менә джаз, сол, менә шундый стильләрдәге яңгыраган тавышы аның. Ул ниндидер менә шулай әзрәк ыкым салган тавыш сыман. Шулай була бит, әйме? Шу шәп минем өчен. Менә без альтернатив музыка турында сөйләшкәндә, аның турында әйткәндә, без синтез турында сөйлибез, әйме? Менә татар халык җыры булса да, без аны төрле менә джаз стиле белән кушабыз да, шуңа безнең альтернатив музыка килеп чыга, мәсәлән, әйме? Менә егетләр әйттеләр, җырның азакларында синең менә шул халыкчан вибратың бар, әйме? Менә син аны аңлап эшләсәң, ул бик шәп. Менә син аны аңлап, мин монда аны хәзер менә булай итеп җырлыйм, шулай бу җырны эшкәртсәгез, ул бик шәп. Ләкин аның кайбер вакытларында синең халыкчан җырың чыга, кайбер теге куплетларыңда джаз стиле чыга, анысы минемчә әзрәк дөрес түгел. Ләкин синең менә бу җырыңда ул барысы да килеп чыкты. Беләсезме, ничектер Әлфия апа Абзаловага да ошабрак, менә шунда аранжировкасы да аның теге заманча. Һәм әлбәттә 10 балл. Шунысын әйтәсем килә. Афәрин, Миләүшә, сиңа 10 баллга син минемчә лаек булдың. Зарина, сезгә минемчә каядыр университетта укытырга кирәктер минемчә. Укытам. Шулаймы? Әйтәм шул хәтле нечкәлекләр белән сөйлисез һәрберсенә. Минем Илгиз белән Артур әзрәк көнләшеп тә куя кебек. Шул хәтле сөйләвегездән. Ләкин Миләүшә, мин синең өчен шатланып басып торам. Үзең шатланасыңмы, ишеңдә нәрсәләр тоясың? Әйе, мин бик шатмын һәм бик зур рәхмәт сезгә сезнең киңәшләрегез өчен. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт сезгә, менә шулай синтезлап, бутап бөтен стильләрне безнең Миләүшәбез искиткеч матур иҗат җимеше чыгара алды. Миләүшә! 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 Афәрин, Миләүшә, чыгышың бик шәп булды. Кызлар, сезгә Миләүшәнең чыгышы ничек? Ул бик тырышты. Молодец, Миләүшә. Финалистларыбызны көннән-көн күбрәк сынайбыз. Киләсе катнашучы. Сез мине инде беләсез. Минем исемем Дилә Хамматова. Миңа 12 яшь һәм мин Сәйләм проектында катнашуыма бик шатмын. Мин Сәйләм проектына бик тырышып әзерләнәм. Элек мин музыка мәктәбендә 2 көн генә уздыра идем. Хәзер инде ул минем көндә йөри торган шөгыльгә әйләнде. Бүген мин кичке утлар җырын башкарам. Ул джаз стилендә җыр. Ул джаз стиле миңа якын түгел, ләкин мин аны җырлап карадым һәм миңа ошады. Әкрен генә суны шәпәк, эңгергә чума йыртар. Җиргә сипкән йолдыз
Елмайып. Кәрәзләрдән киң урамга сызыла көлтән нурлар. Шилкендереп йөрәкләрне яңгырый дәртле җырлар. Кичкә утылар, җем-җем сөйләшә. Кичкә утылар, яктысында серләр беләшә. Елмай. Тәтте кайнар хезмәт көне, ишәйтеп илем дана. Җыелганнар дуслар бергә, түгәрәк кичкә таба. Кичкә утылар, сибәян генә. Кичкә утылар, туа җырлар, дөнья ямьлегә. Күңелләрдә туа җырлар, дөнья ямьлегә. Дөнья ямьлегә. Дилә, әфәрин сиңа. Беләсезме, дуслар, менә аларның чыгышларын карыйм да ышанасы килми. Бу бит балалар. Алар иртәгә үзләренең китапларын төяп мәктәпкә барачаклар. Физикада, химия дәресләрендә утырачаклар. Булар менә зур артистлар кебек чыгыш ясыйлар. Бу инде сиңа әфәрин. Безнең жюриларыбыз Артур. Нәрсә уйлыйсыз? Фәрин, шунда кызыклы җыр. Бик тә кызыклы җыр. Миңа калса бу күптән түгел генә өйрәнелгән Дилә белән, әйме? Һәм инде аның тавышы өске тезитурада ачыла торган тавыш. Шуның өчен миңа түбәнрәк тоелды, түбән ноталарда һәм әзрәк интонацияны чистартып бетерергә кирәк. Бу җырда миңа калса әзрәк репетициялар, кабатлаулар җитмәгәндер бу җырга. Дилә бик тә шушы әгәр дә чистартып бетерсәгез, шушы мин әйткән әйберләрне бик тә шәп концертлы номер килеп чыгачак. Мин инде 9 балл үземнән бирәм. Әлбәттә, аларның күп әзерләнергә вакытлары юк, чөнки безнең тур артыннан тур бара. Зарина, нәрсә уйлыйсыз? Дилә, менә беләсеңме, син җырлый башлагачтын, миңа ничектер менә француз шансонсыман менә тавышың менә синең шундый. Теге пластинкаларны тыңлаган вакытта да менә шундый тавышлы җырчылар җырлыймы. Ләкин алай булса, ул бик матур. О җырың бик авыр. Төрле джаз ноталарын син менә ничектер аны теге интерваллар, ул бик авыр җырларга һәм тыңларга бик җиңел. Шуңа күрә син бу вакытта бик зур әфәрин. Ләкин беләсеңме, мин бер сүзеңне дә аңламадым. Менә бер сүзеңдә кичке утлар дигән генә сүзне аңладым. Җырда ул әлбәттә аранжировка һәм аның менә музыкасы гына түгел, аның сүзе дә булырга тиеш. Чөнки без менә сүз белән җырның мәгънәсен җиткерәбез. Миңа менә синең сүзең җитмәде. Һәм беләсеңме, менә сине тыңлаганда син ничектер кайдыр очып китәсең. Сиңа карагачтын синең кәйфең тоелмый. Менә шунсында әзрәк менә теге бии башлагачтын кәйфең тоела, җырлаганда тоелмый. Ничектер аны менә шулай тагын менә Артур абыең дөрес әйтте, тагын да күбрәк эшләсәң, бу җыр синең бик шәп килеп чыга һәм миннән дә 9 балл. Дилә, афарин, матур булды. Беләсеңме, Дилә, миңа әз генә нәрсә җитеп бетмәде, күзләр җитеп бетмәде.
Син бу инде сиңа да әйтәм инде, синең укытучыларыңа да әйтәм, кайдыр идәнгә карыйсың, аңлашыла монда йөзләгән, меңләгән кеше утырмый залда. Барыбер күзләр белән уйнарга кирәк. Күзләр артистның ул бик яхшы коралы, иң зур коралы. Күзләр белән нәрсә генә эшләп бетереп булмый. Шуңа күрә әзрәк кенә шул җитмәде һәм дөрестән дә авыр җыр. Син аны йырып чыктың. Аскы нотларың миңа да җитеп бетмәде. Кызганычка каршы һәм тагын берәр минем монда язылган кайф дигән сүз чыкты монда, әйме? Без аны урысчалатып әйтәбез, кайф дигән сүз бар, әйме? Драйв. Син үзеңнән ләззәт алырга тиешсең. Дигәндә дәген син үзең драйв алырга тиеш. Һәм шуннан без дә драйв алабыз. Әгәр дә сиңа рәхәт икән шул нотларны дип әйтергә, әйме? Монда ничектер син теге билгеләп кенә үттең. Сиңа әйттеләр, син аны эшлисең. Әлбәттә, син бу өр-яңа җыр бу синең күренеп тора. Син аны әле җырлый үстерерсең, үзеңне дә җырыңда үстерерсең. Шуңа күрә мин инде абыйларың, апаларың 9 балл куйсалар дагын, мин инде әзрәк кенә өстәп үземнән 10 балл куярмын сиңа, ярамы дилә? Өстәп бу сиңа әзрәк кенә ни белән алга таба үсүеңә тагын бер плюс 1 куеп, яме? Рәхмәт. Ничек инде сезгә күзләр җитмәде? Карагыз аның матур күзләренә. Шул матур күзләренә карап 10 балл куярга кирәк. Рәхмәт сиңа бик зур. Син булдырасың һәм мин сыкланып карап торам һәр вакыт. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Ай, молодец, кызым. Молодец. Бик әйбәт җырладың. Диләсенең шундый матур образын, бәлки син бер җирдә ялгыштың. Әйе, ялгыштым. Бөтен кеше идеальный була алмый дисәм дә була. Бөтен кешенең хаталары була. Мин сиңа алга таба уңышлар телим. Тапшыруыбыз кызганнан-кыза бара һәм киләсе финалистыбыз аны тагын да кыздырыр. Сәлам, дуслар. Мин Камил Валиев һәм мин финалист. Финал алдыннан без мастер-классларга йөрдек. Мәсәлән, вокал буенча Айсула апа мастер-класс үткәрде. Ул безгә матур итеп җырларга өйрәтте. Финал нәрсә белән истә калды? Жюрида Ришат абый Тухватуллин иде. Ул минем яраткан җырчым. Бүген мин Берлегән дигән җырны җырлыйм. Ул мин беренче кат рэп стилендә җырлыйм. Мин тырышырмын, ләкин ничек килеп чыгар? Карарбыз. Берлегән, сагыны дәрдеңә бергәнә. Берлегән, син бите минем бергәнә. Берлегән, сагыны дәрдеңә бергәнә. Берлегән, син бите минем бергәнә. Мин әле дә хәтерлим язның матур көнендә. Без бергәне тордык патшабызның түрендә. Бүген иртәннән ансам дөньяга нас түрелгән. Без утырткан берлегән, шушычыкка күнгән. Вакыт үтеп тик бер сорау тигер бүйен җаныма. Берлегәндә сине көтә, тик килмисең яныма. Мин әле дә хәтерлим язның матур көнендә. Без бергәне тордык патшабызның түрендә. Берлегән, сагыны дәрдеңә бергәнә. Берлегән, син бите минем бергәнә. Берлегән, сагыны дәрдеңә бергәнә. Берлегән, син бите минем бергәнә. Көтмәгәндә югалтың, адресында билгесез. Калырдасына шибәфет ничек яшермен сетешләремдә. Сине күрәм очларымда Берлегәнгә күзләрне бит сагындым бергәнә. Үзем сине интернеттан, үзем зуррамнардан, сафаридан сөнбәгән көтә улы борыннардан. Көтмәгәндә югалтың, адресында билгесез. Калырдасына шибәфет ничек яшермен сетсез. Берлегән, сагыны дәрдеңә бергәнә. Берлегән, син бите минем бергәнә.
біргені Бірлігенімі бірліген Сен витаминімі біргені Бірлігенімі бірліген Саған дәрдіңі біргені Бірлігенімі бірліген Сен витаминімі біргені Камил МС Экейвалиев иде бу сезнең каршыгызда. Камил, мин беләсеңме, мин менә монда сәдәфем ышып чыга язды сиңа булай. Син җырлаганда, селкегәндә кулларымны гомумән мин рэп яратам, рэпны җырларга да, тыңларга да яратам. Ни өчен дигән өчен мин җырлый белмим. Ә син рэп та укый беләсең, һәм җырлый да беләсең, һәм син моны бүген исбатладың, шулаймы? Әйбәт торамы? Әзрәк булайрак кирәкме? Димәк, әйдәгез тыңлыйбыз рэпта инде зур тәҗрибәсе булган Илгиз Шәһрәзиевны. Камил, афәрин. Син беләсеңме, чыктың, син үзең елмаюың белән, синең энергетикаң белән син безне үзеңә җәлеп иттең. Син әйттең, карагыз, абыйлар, апалар, хәзер менә шундый правилалар белән уйныйбыз дидең син безгә, әйме? Хәзер дә тик тора алмый әле менә. Хәзер дә тик тора алмыйсың. Хаман укый эштән, әйе. Идея өчен сиңа бик зур рәхмәт, шәп. Минемчә 10 балл сиңа. Рәхмәт бик зур. 10, әйе, дөрес күрсәттең бу юлы. Зарина, сиңа мөрәҗәгать итәм. Ул бит берлегәнем дип җырлады. Бергенем дип җырлады миңа. Бергенем дип җырлады. Ягъни ул бит инде кызга җырлады. Монда жюри әгъзаларыннан кыз син генә. Шуңа синдә аеруча тетрәндергеч хисләр калдыргандыр дип уйлыйм. Камил, беләсеңме, син мине кызарттың да, каушаттың да. Мин бераз монда. Күптән андый сүзләр ишеткәнем юк иде. Ишеткәнем бар иде. Кара әле, менә синең менә шундый чыгышың беренчедән синең артист икәнеңне күрсәтә. Син каушамыйсың, син белгән кешегә җырлыйсың, менә бу ике егеткә җырламыйсың, кызга җырлыйсың, димәк син сүзне аңлыйсың, нәрсә турында җырлаганыңны да аңлыйсың. Тавышың бик нык яңгырый, ул бик шәп. Тагын да шул тавышыңа тагын да ниндидер менә үзгәртебрәк, тагын ниндидер фишкалар куйсаң, анда син гомумән син менә рэп һәм шул җырлавың да бик шәп килеп чыгар, чөнки менә без Илгиз абыйң белән кайбер чакта төрле рэп укыган кешеләре белән без аларның менә кушымталарын җырлап басып торабыз, чөнки рэп укыган кешеләр күбесе җырлый алмый. Ә син укый да аласың, җырлый да аласың, бу бик шәп. Һәм миннән 10 балл, чөнки мин бу минем өчен укларың йөрәгемне тагын да әйтеп китәсем килә. Мин татар рэпы өчен, чөнки рэп төрле телләрдә бар. Нишләп татар телендә аны күп итеп укымлар, мин аңлап бетермим. Укы зинһар, бу бик шәп. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Искиткеч фикер. Мин Камил, син ачылмасаң, мин синең белән бер дулкында булам яме. Артур Исламов. Рэпның иң мөһиме ул тыңлаучыга җырның мәгънәсен сүз белән биреп бетерү дигән сүз. Һәм шул сүзләрдә әлбәттә инде рэп укый башлыйсың икән, синең микрофоның монда йөргә тиеш түгел, кайда да булса, һәм без ишеттер өчен ул сүзләрне ул максимально синең авыз янында булырга тиеш. Синең әзрәк кулың микрофоның кайдадыр тегендәрәк йөрде. Бу инде нәрсә өстендә эшләргә кирәк икән, мин әйтәм. Булай бик тә талантлы егет кебек тоелдың, тавышың да бик чиста яңгырый. Миннән шулай 10 балл. Рәхмәт бик зур кәшләрегез өчен. Менә ичмасам 30 балл алды безнең. Рэп гомергә. Искиткеч шәп, сиңа респект, син булдырдың, уважуха, анда бөтен нәрсәләр сиңа. Һәм инде әгәр дә рэпны шулай безнең башкалабыз Казанда бәялиләр икән, димәк без дөрес юнәлештә Камил синең белән затып калабыз. Рәхмәт бик зур. Камил, син чын рэпер кебек җырладың. Безгә бик ошады.
Камил, Зарина апа, сен каушадың дедің. Сен шынында каушадыңмы? Әйе, каушадым, чөнки мин рэпны беренче кат җырлыйм. Ә минемчә сен каушамадың, бар да яхшы булды. Күрәсезме, дуслар, стилистның киңәшен истә тотканнар. Әтисе дә, әнисе дә, Камил да бер төстә киенеп килгәннәр. Афәрин! Biz яңа талантлар ачабыз, каршы алыгыз, тагын катнашучыбыз. Сәлам, мин Фяфанова Амелия, мин Биектауда яшим. Без төрле җырлар өйрәндек һәм безгә бик күңелле булды. Сәйлән бик шәп бәйге. Ay biramalı hala biramalı su boyları biramalı su boyları handa uskana jifa boyları alma durma gel bulayım yollarında İremen diyanır yigitnin gelşinemez kullarında al gülde tongül siz kadirli yaş kızlar siz uğarsız şiber ile kogunda yıldızlar bizning qizlarımızga kelsi bik yo'llarına Əşləri yangraralarning bizning il jırlarında Ayqalamasın, şayqalmasın Gittirgan suvlarıgız Qaysi yıldız aslarında Yürügen yollarıgız Olma durma gel bulayım yollarında İremem diyanır yigitning gelşilemez qollarında Kadirli yaş kızlar siz uğarsız şiber ile kogunda yıldızlar Dan bizning qizlarımızga kelsi bik yollarına Əşləri yangraralarning bizning il jırlarında Ay biramalı hala biramalı su boyları biramalı su boyları handa uskana jifa boyları Ay biramalı hala biramalı su boyları Ay biramalı su Зур рәхмәт. Амелия, ай, нишләтәсең син минем күзләремне? Шул хәтле якты йолдыз безнең менә монда. Минем күзләр камаша. Монда да йолдызлар утыра бит әле. Амелия, минемчә монда йолдыз балкыды, йолдыз янды һәм ул януын балкуын дәвам итә дип Зур саныйм. рәхмәт. Менә Артур шул нурны күрә ала микән, күрде микән? Әлбәттә күрдем. Мин дә бик тәрәхәтләнеп тыңлап утырдым. Амелия, әлбәттә ул Верди операларында гына күпчелек үзенең персонажларын Амелия исемле итеп бик тә матур исем. Бик тә күренә инде бу җыр Амелияга бик тә ошый үзенә. Ул аны бик тә яратып башкара. Нәрсә әйтәс килә? Һәм мин истәр идем бу җырда инде киләчәктә әзрәк развитие кебек тагын бранинди матур яңа алымнар, музыкаль яңа буенда җырлауга кагыла. Яңа алымнар истәргә һәм читтә булса, шушы әйткәндә разнообразить
bu җырны, әйме? Мин үзем теләкләремне әйтәм. Киләчәктә нәрсә эшләргә кирәк? Алар бит эшлиләр. Менә үзегезнең шул 8-9 яшьлек вакытларыгызны искә төшерсәгез, әлбәттә. Актаныш якларыннан эшләп биргәннәрегезне менә мин аны хәзер сикереп менә канатларына тиям, ул канатлар чыныгып та бетмәгән менә шундый. Үзем дә ялгыш тиеп сындырырмын дип куркам. Шуңа сез сүзләрне бик үлчәп сөйләг өчен бит әле баланың киләчәге дә үсәсе дә бар. Бу минем киләчәккә аңа уңышлар теләвем. Бу минем киләчәктә бу теләкләрем аңа әлбәттә булышачак. Миннән 10 балл. О, рәхмәт. Ал канат төркеме инде бер канатын сиңа бүләк итте. Әлеге кеше, әлеге жюри әгъзасы миңа һәрчак, ни өчен син аларга без бал куйганда шул хәтле кайгырасың ди. Шул хәтле каушап китәсең ди. Мин менә үзем чыгыш ясаган кебек, миндә сез миңа да ниндидер бәяне бирәсез сыман. Шуның өчен мин кайгырам, Зарина. Менә әйтегез әле, менә үзегезнең фикерегезне. Сез түгел, без каушыйбыз. Бездә монда утырырга бик җиңел эш түгел шул. Кара әле, Амелия, бу бик шәп җыр, бу җырны Илгиз абыең башкарган иде, ул күбрәк әйтер аның турында, стиле турында. Ләкин әйтеп китәсем килә, аранжировкасы шәп, барысы да шәп. Беләсеңме? Менә шундый җырларны җырлаганда, синең тавышың бик каты, ләкин ул бик тигез. Менә җырдан алып, башынан алып азагына кадәр бик тигез. Һәм менә хәзерге вакытта заманча сүз бар, грув дигән, әйме? Менә синандыр аны менә тәнең белән тоерга кирәк. Менә шул грувны син тойсаң, ул бөтен ритмнарында урынына баса. Синең тавышыңда икенче иттереп яңгырый, ничектер монда тавышын катырак, монда ничектер менә аны теге әйтебрәк, аны мен уйнарга кирәк. Менә аның төрле төсләрен табырга кирәк тавышыңда. Син бик зур артист, хәзер үк онсы да күренеп тора, барысы да артистлар монда. Миннән сиңа 10 балл. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Фәнни тел сизелә сездә. Зарина менә әлеге җырны башкарган һәм инде үзенең аркылы үткәргән кеше Илгиз, сезгә сүз. Рәхмәт, Амелия, бик зур бу җыр өчен. Әлбәттә сен үзеңчә башкардың, бу инде синең стиль булды, синең интерпретация дип әйтик инде. Тик әзрәк кенә бер генә әйтәм, анда бар бу авыр җыр. Чөнки монда күп краскалар булды. Булды инде алар. Тик син аларны әле эшлисе күп син, әйме? Чөнки анда бар, мәсәлән, ай бырмалы-ла. Әйме? Менә аларны җырлап бетергә өйрәнергә кирәк сиңа. Мин сиңа хәзер үк җырла димим инде, әлбәттә. Һәм анда шундый урын бар. Алгылда таңгы анда йомшаграк кирәк. Моны мин шулай җырлыйм инде, әйме? Син бүтәнчә башкардың. Миннән дә сиңа 10 балл. 30 балл. Бүтән жюри әгъзаларда сиңа 10 балл. Иң югары сәйлән бәяләре куеп чыкты. Амелия, молодец, син афәрин сиңа. Рәхмәт. Синең бормалы юлларың хәзер җан атарлар бүлмәсенә илтә. Рәхмәт сиңа бик зур. Зур рәхмәт сезгә. Үзең дә гүзәл, җырың да матур, тавышың да матур. Молодец, кызым. Амелия, Илгиз Шәһрәзим сиңа җырлап та күрсәтте. Бәлки сез аның белән дуэт ясарсыз? Мин бик теләп аның белән җырлар идем. Без киләсе катнашучыны көтәбез. Инде гаҗәпләнмибез дигәндә дә катнашучылар ниндидер йөрәгебезгә юл таба белә. Киләсе катнашучыны чакырыйк әле. Сәлам, дуслар. Минем исемем Камилә. Һәм мине истә калдырыгыз. Без минем Кутышиләсен Радиковна белән бик ныклап эшләдек. Без бизәкле җырлар тыңладык. Зөлфия Камалованың, Зарина Вильданованың һәм Алканат группасының җырларын тыңладык. Ләкин мин җырны группа Волга-Волгадан алдым. Бу җыр җәй көне Сәләт лагерьдан җырлыйм һәм бу җыр бик кызыклы һәм тиз. Миңа мондый форматтагы җырлар бик ошый. Сәйлән проекты бик шәп проект.
Белмим, синең йөрәгең нәрсә өчен янадыр, ә минеке безнең жюри әгъзалары әйбәт 10 балл куймасалар, минем йөрәгем яначак. Шулаймы, Илгиз? Шулай. Камила, бик матур җырладың. Биедең дә матур, костюмың да матур, өстеңдә булай итеп җибәрүләрең дә матур булды. Гомумән, номер куелган, тик барыбер син әзрәк кенә менә кайбер ноталарны алып бетермәү булдымы ул, ничектер менә, бәлки ул сиңа биегрәк булдымы бу җыр, ничектер менә җитеп бетмәде кебек тоелды миңа. Менә әзрәк кенә сиңа кирәк иде, иркенрәк үзеңне тотырга дип әйтим инде, менә тынычрак булырга кирәк иде. Тик барыбер кайбер урыннарда ноталарны алып бетермәдең кебек тоелды миңа. Булай номер матур булды, шуңа күрә сиңа 9 балл куям. Ярымы? Рәхмәт. Ярый. Менә моның өчен аерым 1 балл өстәргә мөмкин сезнең 9 баллыгызга. Бу бит күп функциональ әйбер. Бу колфакта, бу бубинда һәм гомумән свободная касса дип әйтергә мөмкин. Зарина, сезнең сүзегез. Камилә, җырың бик шәп, синең җырың шундый менә беләсеңме, күтәренке кәефле шундый булды. Без аны үзебез беренче ноталарыннан алып бии башладык. Минемчә, син әзрәк ашыктың. Менә шундый тиз җырларда син тагын ашыгып җырлагачтың. Әйме? Менә Зарина. Үземнең сүзем. Җырың да тиз, син аны ашыгып та җырлыйсың. Ничектер менә аны синең артыңнан теге куып җитә алмыйсың сыман, әйме? Һәм тагын менә син биисең, бик теге ирек биисең, ә менә җырлый башлагач нишләптер менә шундый ябык тоелдың миңа. Әйе, алай булса да, кайбер вакытларда җырчының ниндидер менә эшләп бетерелмәгән әйберләре булса да, ул менә үзенең кәефен сиңа тапшыра алса, минем өчен бу артистларның иң олы артистларга иң олы сыйфаты һәм артистларга менә минемчә иң зур балны куярга ярый һәм миннән сиңа 10. Рәхмәт. Балл. 10 балл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Илгиз кебек күрсәтегез әле менә шулай. Ничек булай? Юк. 10 балл. Бармаклар барсы да урынында, сез бит фрезеровщик түгел. Әйе, Артур? Нәрсә әйтәсез килә инде. Бу кызда чын артист булыр өчен барлык сыйфатлар да бар. Һәм киләчәктә шуны үстерәсе генә кала. Һәм монда артистлык ягы да, бию, һәм үз-үзен тота белү сәхнәдә, булар барсы да бу сыйфатлар, чын артист сыйфатлары. Һәм сиңа уңышлар телим киләчәктә дә, Камила. Миннән сиңа 10 балл. Рәхмәт. Сез интриганы ахырга хәтле саклый беләсез. Балл биргәнчә хәтле. Рәхмәт бик зур. Без инде Камила сине затабыз. Алкышлар астына. Хөрмәтле жюри, шуны да әйтәбез, Шаян ТВ менә шундый сәйлән проектын башлап җибәргән иде. Бу беренче телевизион, музыкаль проект балалар өчен эшләнгән, әйме? Һәм инде менә әлеге проект турында безнең катнашучыларыбыз, финалистларыбыз турында нинди фикерләрегез туды? Илгиз Шәһрәзиев, сездән башлык әле. Әлбәттә, бу проект балалар өчен бик файдалы. Алар әле күбесе бәлки аңлап та бетермиләрдер, кая эләккәннәрен, нинди проектка эләккәннәрен аңлап бетермиләрдер. Тик бу аларга киләчәктә бик яхшы тәҗрибә булыр. Шаян ТВ телеканалына бик зур рәхмәт безнең балаларыбызга үз телебездә, үз көйләребезне, үз җырларыбызны җырларга мөмкинчелек биргән өчен һәм шулай ук балаларга телим, җырлап яшәгез, рәхәтләнеп, җырлап, биеп, дөнья шундый матур, шундый гүзәл. Һәм шундый гүзәл безнең Зарина сездән. Миңа, беләсезме, бу проект бик ошады. Һәм минемчә Шаян ТВ каналы безнең балаларыбыздан яңа телевизион талантлы шоу бизнеска керә торган йолдызларны эшли, чөнки менә безнең вакытта шундый проектлар булса, без минемчә әлбәттә сәләтлерәк булырык, чөнки
шул кадәр камералар, беләсезме, ул бит алар бит каушыйлар. Һәм мин дә әйтеп торам, менә аларның урыннарында басып торсам, мин үзем ничек менә үзем тоерым, ничек менә каушарым. Шуңа күрә рәхмәт сезгә бик зур. Бу бик зур эш һәм рәхмәт бик зур балаларга, чөнки алар менә бүгенге көндә безнең өчен геройлар, улар батырлы кешеләр. Мине бик тә шатландырды бу тапшыру Шаян ТВ каналында булуы. Бу бик тә кирәк дип саныйм мондый тапшыруларны, чөнки безнең балаларыбызның талантларын үзебезнең халкыбыз күрергә тиеш, нинди талантлы балалар бар икәнен без дә күрергә тиеш. Бик тә зур эш куелган. Бу инде бу балаларны сәхнәгә әзерләп чыгаручы ата-аналар һәм дә укытучыларына бик зур рәхмәт. Әфәрин диясе генә кала. Бу инде аранжировкасыннан башлап, сәхнә куелышы, җыр укытучылары бик тә әфәрин. Һәм шушылай киләчәктә дә шушы сезнең тапшыруыгызның дәвамы булсын һәм ул үссен шулай ук. Һәм тагы да бездә шушындый сәләтле балалар булып торсыннар. Рәхмәт сезгә бик зур. 2 тур артта калды. Проектыбызның лидерлары да билгеләнә башлады. Әйдәгез алар белән танышыйк. Нәтиҗәләрне сез экраннарыгызда күрә аласыз. Төрле стильләрдә җырларны башкара алу ул җырчының осталыгын күрсәтә. Безнең катнашучыларыбыз бу юлы да сынатмады дип уйлыйм. Киләсе турларда да алар бу биеклекне саклап калыр дип ышанып калабыз. Һәм инде җанатарларга, тамашачыларга зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Һәм инде аерым зур рәхмәтләр. Ул да булса безнең жюриларга аерым рәхмәт дигәч, Артур сезгә рәхмәт, Зарина сезгә рәхмәт, һәм инде Илгиз сезгә аерым рәхмәт. Ә без сезнең белән сау булашабыз, ләкин барыбер күрешербез дип әйтәбез. Сау булыгыз.